Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayttı: "İnne min arbar riban istatala fi ayri'l-muslimi bi hauri haqq." Haqiqatda ribaning eng naşar şaqlışı bir haqqsız qardaşının namusuna hücum eto. Ribaning eng naşar şaqlışı riba ul Allahqa xamanın ilchisina soğuş bildiro. Riba ul soyuq peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "30 фахиша белән якынлык кылуга тиң диде. Шулай ук риба үз әниең белән якынлык кылуга тиң Алла саласы. Һәм син әгәр кардәшеңнең намусына хақсыз һуҗум итәсең икән, менә шушы куркыныч гынакның иң нашар шагылышы булып тора. Кызганычка каршы бүген безнең өчен кемнең дә булса намусына һуҗум итү бер нәрсәгә тормый. Без аны уйлап та бермибез жыйылышабыз сөйләшәбез гайбәт сөйлибез бухтан сөйлибез начар сүзләр әйтәбез кемгәдер кемнедер гаеплибез гынахсызга булар барысы да кешенең намусына һөжүм итү без аны турыда уйлап та бермибез без аны уйламыйбыз да белмибез да буның шундый зур авыр гынах икәнен ярыймы юк ярамый юк ярамый мондан ерак булырга кирәк ерак булырга кирәк чөнки саллаллаху алейхи әйтте бу диде рибаның ин нашар шагылышы Зур гынахларның бірсі рибаның иң нашар шагылышы иде